Әнгәм Атнабаев. Почет хәтәр. Шофер булгач, илләмәгәр, шәбәйде бит минем хәлләр. Берәү кертә бер яртыны, берәү төртә бер яртыны, почет хәтәр шайтан алгыры. Берсе әйтә пешәнем бар, тәкәнең ди пешкәне бар. Берсе әйтә утын бар ди, балның первый сорты бар ди. Пожалуйста, рәхмәт яугыры. Яртыларын ишеп туйгач, балы белән очлап куйгач, машинага утын төяп, Сәрмәнеский көйне көйләп, кайтып киләм шайтан алгыры. Дөнья бигрәк матур икән, юллар бигрәк такыр икән, чокыр-чакыр сәпсим беткән. Бу канаулар кая киткән, шайтан белсен, рәхмәт яугыры. Тик шунысы бик алама, адым сайын бер багана. Юл өстенә кем утырткан, утыртырга кем котырткан, диванадыр шайтан алгыры. Бер багана калды уңда, бер багана калды сулда, өченчесе мөгез кебек, килеп сөзде үгез кебек, очып төштем, рәхмәт яугыры. Бераздан соң айнып китсәм, милиция килеп җиткән. Берәү тора уң ягымда, берәү тора сул ягымда, почет хәтәр шайтан алгыры.